Иң беренче инде сезне сәламлыйсым килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Барчагызга да Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте ирешсә иде. Һәм аннан соң Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз барча биргән ниъмәтләре өчен. Ул гына хакыйкый мактауга лаеклы, чөнки ул гына безгә күп төрле ниъмәтләр биреп тора. Biz аның ниъмәтләрен кулланып яшибез, күн күрәбез. Шуңа да инде һәр вакыт һәр эшне башлаганда без аңа хәмд сәнәләр, шөкер сүзләре җиткерергә тиешлебез. Әгәр дә бу эшебез инде бәрәкәтле, хәерле булуын теләсәк, һәм инде безгә шушы гыйлемне ирештергән һәм җәннәт юлын күрсәтеп калдырган Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең инде рухына салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм әле менә хәзрәт тә әйтеп китте. Менә бу иң хәерле мәҗлес дип, менә мин һәр вакытта да шушы дәрес башында инде әйтәм, искә төшереп китәм. Менә шушындый гыйльми мәҗлесләрнең өстенлеге, менә хаким җыентыгында шундый бер сахих хадис килә. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кемдә Аллаһ йортына килә икән ди, берәр хәерлелек өйрәнергә яки өйрәтергә ди инде. Аллаһы Тәгалә дип бу кешегә ди тулы хаҗ кылган әҗерне бирер ди. Менә шуңа күрә менә мондый мәҗлеснең тагын өстенлеге ул да булса, менә хаҗга бара алмасак та, әмма хаҗ кылган кебек зур әҗер бирелә Аллаһ тарафыннан инде. Шуңа да менә тырышыйк шундый матур күркәм мәчетләргә йөрергә, гыйлем мәҗлесләренә. Чөнки әле каян мондый әҗер ала алабыз шулай бит. Менә ни өчен соң шундый зур әҗер әзерләнгән дигәч, бик җиңел бит инде. Килдең, бер сәгать дәрес алдың, кайтып киттең. Әмма бит бәрәбер шундый фазиләтне була торып та, бик сирәк кеше килә. Шулай бит. Кемдер ярар телефоннан карармын ди, ярар инде анда ди китаптан гына укырмын ди инде. Кайбер кешене вообще әйтә, ярар анда берүгә бер сөйлиләр инде, мин барыбер моны беләм инде ди. Әмма белсәң дә яки инде өеңдә тыңлап булса да, мәчеттә алынган гыйлем, тыңланган вәгазь, ул беренчедән хаҗ әҗерен аласың, икенчедән инде ул гыйлем бәрәкәтлерәк була. Идә тыңланганга, идә укыганга караганда. Чөнки монда беренчедән фәрештәләр, икенче риваяттә килә, кем Аллаһның йортына килә икән ди, Аллаһның сүзен өйрәнергә яки өйрәтергә ди, аны фәрештәләр биреп алыр ди канатлары белән. Һәм истигъфар кылып торулар ди. Раббым, шушында булган кешеләрнең гөнаһларын ярлыкласаң иде, гафу итсәң иде, кичерсәң иде дип. Һәм инде күңелләренә тынычлык салыр ди. Менә сизгәнегез бардыр, менә монда килгәч, бөтен мәшәкатьләре, бөтен дөнья проблемалары онытыла, шулай бит инде шундый үзенә күрә бер рәхәтлек, бөтен нәрсәне онытабыз. Идә телефонда утырып андый рәхәтлек була алмый. Һәм шуңа да Аллаһы Тәгалә менә безгә шундый тауфик бирде икән. Күршеләребез менә килмәгәндер, классташлар, дуслар, Аллаһ та безгә күңелгә шундый теләк тудырды икән, шушында килергә, гыйлем алырга инде. Белик, Аллаһы Тәгалә безгә хәерлек тели. Шушындый мәҗлесләрдә утырырга инде. Һәм шуңа да Аллаһы Тәгалә сезгә, безгә диек инде шундый күркәм әҗерләрен бирсен иде. Һәм рәхмәт әйтәсем килә, барчагызга Аллаһның рәхмәте булсын, чакырган өчен хәзрәткә менә, сезгә килгән өчен, шушындый хәерле мәҗлесләргә, шушы мәҗлесләрдә булган өчен кыямәт көнендә шатланышырга язсын. Ярый әле килдем, ярый әле ишеттем дип, мондый хәерле сүзләрне. Һәм инде менә вәгазьгә күчкәндә дә бик мөһим вәгазь, дәрес диек инде. Менә бу көндә бит инде күп ишетелә, эшкерүчеләр, эшкерү дип давалану, шулай бит инде. Һәм күп сораулар бирәләр, менә бу эшкерүчегә барсаң ярыймы, моңа эшкертсәң ярыймы, эшкерүнең тәртибе ничегрәк соң дип инде. Шуңа да менә бу теманы әзрәк кенә, кыскача гына булса да, өстән үскән булса да инде сезгә менә бәян кылып китәсе килде. Ничек аерырга бу чын эшкерүчеме, бу шарлатанмы, бу хәрәфәт белән, төрле бидгатьләр белән эшлиме яки инде дөрес Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчәме. Менә шуның турында әзрәк кенә эшкерү, ничек менә безнең бит инде давалану ике ысулы бар. Шулай бит инде берсе илаһи, ягъни шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзләре белән дә инде ысуллары белән давалану. Икенчесе инде гыйльми тәҗрибә буенча инде. Бу шул дарулар, системалар куй инде, менә бу операциялар ясау инде кешенең инде үзенең
гыйльме тәҗрибәсе аркасында инде. Без инде монда күбрәк сөйләшербез илаһи, ягъни Коръән белән, дугалар белән инде шушы Пәйгамбәр саллаллаһу өйрәткән юллар белән давалау буенча инде. Чөнки менә бүгенге көндә дә бик күп ишетелә, тегендә шикерәләр, монда шикерәләр дип инде шуңа күрә конфет ашасам баш әйбәтрәк эшлиме әллә, или колак яхшырак ишетә башлыймы? Бөтенесе конфет ашый башлады. Теге төрекләр әйтә бит, теге балла ашасаң баш әйбәтрәк эшли дип инде. Сездә дә шундый рәтни бармы әллә берәнди? Иң беренче менә без алып китербез менә шартларын. Менә эшкерү буенча чынлап торып, әгәр дә ул эшкерү диек инде шушы илаһи даваланың файдасы булсын өчен галимнәр 3 шарт куйдылар. Менә без бик җиңел айыра алачакбыз, әгәр дә шушы 3 шартны беләбез икән, һәм безне эшкерә торган кеше яки үзебез эшкерәбез икән, шушы 3 шартка туры килә икән инде. Димәк, безнең эшкерү дөрес Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә һәм инде файдалы булачак. Башта шушы шарттан башларбыз, аннары инде Коръән, шифа, шулай бит инде нинди сүрәләр, нинди аятлар, аннары инде кайбер дугаларны әйтеп китербез инде. Һәм инде кайбер мәсьәләләрне шулай зикр итербез инде. Шушы Коръән укыганда дугадан ничек инде файда алырга инде. Һәм галимнәр әйтте, менә бу эшкерүдә инде 3 шарты бар ди. Әгәр дә эшкерүебез шулай бит инде дөрес булсын өчен, камил булсын өчен, файдалы булсын өчен галимнәр 3 шарт куйдылар. Шуның беренчесе ан такуну руqa би каламиллаһи тәгалә ва би асмаи ва сифатиһи. Иң беренче шарты бу эшкерүдә Аллаһның сүзләре белән яки Аллаһтан исем сифатлары белән булырга тиеш ди. Ягъни нәрсә дигән сүз инде? Димәк, бу эшкерү булырга тиеш бары тик инде Аллаһның сүзләре, ягъни Коръән сүрәләре, Коръән аятлары. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткән дугалар белән инде. Безнең инде сөннәттә килә шулай, без дә алачакбыз кайбер дугаларны. Кая бар? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде менә шушы авырткан вакытта шушы дуганы укырга кирәк, сихр бозумнан шушыны укырга кирәк дип инде. Ягъни иң беренче безнең нәрсә? Аллаһы Тәгаләнең сүзләре. Сүрә яки аят, яки инде дугалар. Икенче шарт инде ан такуна билисан ал-араби бима ярифу ма'наһу. Икенчесе гарәп телендә булырга тиеш. Шулай бит инде. Һәм аның мәгънәсе аңлаешлы булырга тиеш. Ягъни инде гарәп телендә була икән, гарәп сүзләре белән, әмма мәгънәсе аңлашылмый икән инде. Шулай бит инде язалар бит кайбер китапларда бар, гарәпчә язылган, укыйсың, аңлашылмый. Просто набор букв, теге хәрефләр җыелмасы диек инде. Күп кенә кайбер, хәтта дуалык китаплары бар име, дуалык энциклопедиялар диек инде, ачасың. Шулай итәргә кирәк, булай торганда шаккатасың теге, нинди сихерче китабы дип нитеп куясың. Анда теге хәрефләр язылган, булай куелган, тегеләй куелган, анда нидер пишмакларда нитер мәгънәсе аңлашылмый. Бу инде күрсәтә, димәк, бу хакыйкый Аллаһ таләп иткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткәнчә эшкерү юлы түгел. Димәк, без гарәпчәдә сүзләр язылды икән, аның аңлашылырга тиеш мәгънәсе. Һәм өченчесе инде أن يعتقد أن الرقى لا تؤثر بذاته بل تأثير من الله. Üçüncüsü indi bunda күңел Аллаһ белән бәйләнергә тиеш. Ягъни бу үзе уку яки эшкерү диек, үзеннән үзе генә файда бирми. Бу бары тик сәбәп, ә шифаны бирә инде Аллаһы Тәгалә. Бу өйрәтә инде безне сәбәпкә бәйләнмәскә. Бу укыла торган нәрсә әле үзеннән үзе генә файда бирми, файданы бирә Аллаһы Тәгалә шушы укулар, шушы эшкерүләр аша. Әле без алачакбыз, хәтта менә дару эчәбезме, система куябызмы, табибка барабызмы. Монда да әле без таянырга тиеш түгел, без шушы даруга, шушы системага. Без аны сәбәп итеп алабыз, давалау усулларын. Әмма менә шушы дару миңа шифа бирә дип инанырга, өмет итәргә тиеш түгел. Кайбер кеше бар бит, әйтәм, дару эчәм дә бетә дип. Юк. Дару эчеп сәбәбем кылам, әмма Аллаһы Тәгалә шифасын бирә икән, мин даваланам дип. Күп кеше ялгыша, әгәр дә кайбер вакытта шундый сыналасың, онытылып китәсең дә, Аллаһтан сорарга онытасың, дару эчәм дә бетәм дип. Аллаһ турында вачы сүз чыкмый. Аллаһ Тәгалә шул вакытта әзрәк кенә белдертә. Дару эчәсең, бетми. Укол кадыйсың, бетми.
Шуннан соң искә төшә, кара, мин бит Аллаһка тәвәккәлләп, Аллаһтан сорап ичмәм. Аллаһ та шул вакытта сиздертә. Шуңа да без врачларга барабызмы, дару эчәбезме, иштек икән Аллаһтан сорай кирәк. Раббым, сәбәбен кылдым, шушы табибка бардым, шушы системасын куйдым, шушы операциясын ясаттым, шушы даруын эчтем, шифаны гына бирсәң иде. Мин сәбәбен кылдым, ысулларын кулландым, син әш-шафи, син шифаландыручы, миңа шифаларыңны бирсәң, хәерле нәтиҗәне миңа бирсәң иде, безгә Аллаһ Тәгаләдән сорау кирәк. Һәм Ибн Хаҗар әйтәм, Фәтхул Бари исемле китапта, беләбез бит Имам Бухариның сахих хадислар җыентыгы бар. Шуңа иң яхшы шарх Ибн Хаҗарның шушы Фәтхул Бари дигән китабында, һәм ул әйтә, "Кад аҗма'a ал-улама аля җаваз руқа инда иҗтимаъ һәзиһи шурут." Галимнәр бердәм фикердә ди, безнең эшкерү ди дөрес була ди, шушы 3 шарт үтәлсә генә ди. Менә шуңа күрә, менә кайбер вакытта эшкерүчеләргә йөриләр, һәм сорыйсың, нәрсә укыды ул? Белмим ди, вообще ди, мин аңламаган әйберләр укыды ди. Фатиха да укымады ди, анда Аятул Курси да укымады ди. Име башка сүрәләрендә укымады ди. Нәрсәләр үзенчә укыды ди. Аңлап булмый ди. Әгәр дә шундый сүзләр ишетәбез икән, димәк инде бу эшкерүчегә, йөрүгә безгә ерак булырга кирәк. Әгәр дә инде менә чөнки бит маркетинг дигән шушы пиар, реклама алга барган сайын, ул теге шарлатаннар да тик урында утырмый. Хәзерге эшкерүчеләр дә, күрәзәчеләр дә, сихерчеләр дә, алар алга бара, алар өйрәнә маркетингны, рекламаны, алар да шундый Коръән куя, акъяулыкларын бәйли, әгәр дә абзыйлар икән түбәтәен кия, шамаил элеп куярга мөмкиннәр. Әмма шөгыльләнә күрәзәчелек белән, бузым кертү белән, һәм кеше баран, "Ман бит Коръән тора иде, яулык бәйләнгән иде бит, ну нәрсә укыганыңа мөмкин ишенде, исламча булмады бугай ул ди. Ну бит Коръән тора ди, намазлыгы бар ди, бисмилла сөйләнгән ди." Бу әле дәлил түгел. Бу әле Аллаһ Тәгалә кушканча дөрес итеп шифа бирә торган итеп, Пәйгамбәрсен өйрәткәнчә шөкрү түгел. Әгәр дә сүрәләр белән, әгәр дә мәгънәсен аңламый икән, без инде мондый кешедән инде ерак торырга тиешбез. Һәм инде эшкергәндә тагын бик мөһим әйбер, ул да булса, менә без кемдер эшкерү белән шөгыльләнергә җыена икән, яки эшкерә икән, инде тоже эшкерүнең инде шушы шарт дип куялар инде, 4-нчене өстиләр инде, максат, ният булырга тиеш акча эшләү түгел, шушы эшкерү белән инде, кәсеп кеберәк. Аллаһ ризалыгы өчен шушы кардәшкә ярдәм итү. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, булдыралсаң кардәшеңә ярдәм ит диде. Безнең максат булырга тиеш шушы кешене күз тиюдәнме, сихердәнме, бузымнанмы, әгәр дә акча максат була икән, кәсеп итү генә, шушы эшкерү аша инде. Моның ярдәме инде бик файдасы да бик заиф булырга мөмкин. Шуңа да әле монда нәрсә, нияткә дә игътибар итәргә кирәк. Һәм иң беренче инде без сөйләшербез Коръән белән давалану, Коръән белән шифа алу инде. Әйткәнек бит 3 шарт дидек, шуның беренчесе Аллаһ сүзе. Аллаһ сүзе инде беләбез Коръән. Шулай бит инде. Коръән галимнәр әйтү буенча, менә хәбис аятларын да алып китербез инде. Коръән уку ул бар нәрсәдән дә шифа. Депрессиядан да, шулай бит инде. Тәндә ниндидер авыртулар булудан да, ниндидер инде күңелдә нинди тынгысызлык булса, нинди борчу булса, шуннан арыну булса да, йөрәк ширләреннән дә, чөнки йөрәк шире тагын да куркынычрак тән ширенә караганда. Теш сызлады икән, баш авыртты икән, эч авыртты икән, Аллаһ Тәгаләнең шифа сорап даруын эчәсендә, Аллаһ Тәгалә инде шифасын бирсә, алхамдулилlah, даваланасың. Уколын кадаттың, системасын куйдың, җайлы. Әмма калб, йөрәк, күңел ширләрен давалау, монсы инде бик шитен, бик авыр. Монсыны инде дару эчеп кенә, укол кадап кына давалап булмый. Мәсәлән, кеше көнчелек белән авырта икән, тәкәбберлек шире бар икән, алай бит. Ниндидер
шөбһәтләре бар икән, дини мәсьәләләрдә кайбер шикләнә икән, бармы бу, дөресме икән дип инде менә шушындый дөнья белән бәйләнеш булса, мәсәлән, дөнья өчен бик каты курка, ахират өчен борчылмый, әмма шушы вакытлыча дөнья өчен бик каты бәйләнә икән, акчага табына икән, акчасы югалса инде тетри башлый, намазы калса уйлап та бирми, тетрәнми дә, борчылмый да, әмма акчасы югалды икән, калтырап төшә, нишләрмен инде, ничек яшәрмен икән, намаз калды, ураза калды, исе дә китми. Бу тоже йөрәк чиреннән, иманның загыйф булуы. Һәм башка бик күп мисаллар китереп була, менә шушындый чирдән давалану ул бик авыр. Теге физик авыртуларны аны давалап була. Әмма менә күңелдә булган шушы көнчелекләр, тәкаббүрлекләр, ялган, шулай андый чирләрдән давалану ул бик кыен, бик авыр. Һәм Коръән шуннан шифа. Чөнки менә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва шифа лима фис судур", ди. Коръәндә ди шушы күңел чирләрен давалый торган шифалар бар ди. Һәм гомумән аятлар алып китербез, Коръәндә нинди шифа булуын. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә Исра сүрәсенең 82-нче аятында әйтә, "Ва нуназзилу минал Qur'ани ма хуа шифа ва рахмату лил муъминин", ди. Бездә мөэминнәр өчен, иман әһелләре өчен шарт иман. Хакыйкый Аллаһның барлыгына, берлегенә инанган кешеләргә шулай бит үлгәннән соң терелүгә дә, тәкъдиргә дә, фәрештәләренә дә, китапларына да, пәйгамбәрләренә дә шулай бит бер шиксез инанган шундый мөэминнәргә Коръәндә ди шифа ди. Һәм Аллаһның рәхмәте ди. Бу кешегә чынлап та моның файдасы тиячәк. Әмма әгәр дә Аллаһка ышанам дип үлгәннән соң терелүгә ышанмый икән, бу бит инде мөэмин сыйфатына керми. Миндә мөэминнәр өчен ди шифа ди. Әгәр дә ул тәкъдирне инкар итә икән, бу шулай әле аятка эләкми. Чөнки бөтенләй бу мөэмин булыр өчен иманның шушы 6 нигезенә ышанырга кирәк. Шул вакытта гына без шушы аятка керәбез. Коръәндә иңдердек ди нәрсәдә шушы мөэминнәргә ди шифа һәм Аллаһның рәхмәте буларак ди. Әмма ди залимнарга инде шушы гунах кылучыларга ди инде иман китермәүчеләргә шушы Коръән ди нәрсәгенә вала язиду залимина илля хасара ди. Хәсрәттән башка бер нәрсәне өстәми ди. Киресенчә шифа гына түгел, аларга әле нәрсә каршы да чыгарга мөмкин. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә һәм шулай менә Шугара сүрәсенең 80-нче аятында әйтә, Аллаһ Тәгалә ва иза маридту фахуа яшфин ди. Әгәр дә авыртсаң ди, ул ди шифа бирүче ди. Бу күрсәтә Аллаһ Тәгалә ахыр чиктә инде шифаны ул бирә. Һәм менә шушы Коръәнне укып, мәсәлән, инде иң беренчесе Фатиха сүрәсе бит инде шулай бит теге беләсездер инде кыссаны Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям бер җиргә бит инде сахабаларны җибәрә, бер делегация дигәндә. Һәм алар инде элек бит инде хәзерге шикелле машиналар булмаган, шулай бит алар күбесе җәяү йөргәннәр инде, байлары гына диядә атта йөргәннәр. Һәм бер җирлеккә теге барганда кич җитә инде, алар көндез йөргәннәр, кич туктап ял итә торган булганнар. Палаткалар җәйп майннан да шунда йоклый торган булганнар инде. Анда бит инде шүл, шулай бит анда шаяны да йөргән, анда йыланы да йөргән, анда арысланы да йөргән бит инде, иминлек булмаган. Һәм бер авыл кырыенда булар туктаганнар. Һәм әйткән берсе инде барып шушы авылга, әзрәк кенә инде безгә ярдәм итмәсләр микән? Аш су бирмәсләр микән дип инде. Һәм берсен җибәргәннәр. Булар инде әзрәк кенә юмартлык күрсәтмәгәннәр. Бер нәрсә бирмичә инде бу кире кайткан инде. Һәм төнне шушы авылдан бер кеше килгәндә нәрсә дигән бездә ди ни инде хәзерге телдә инде авыл советы дигән вожак ул вакытта инде шушы кавымның бер җитәкчесе ди. Шаян чакканы иде инде. Ужалил, скорпион. Бездә үзебезнең ди табиблар ди давалап карады, әмма ят теге тарала тән буенча ди инде берничә алмыйбыз ди.
все и хуже, русча әйтсәк инде. Начарлана да начарлана хәле ди. Бәлки сездә берәр нинди ни бардыр ди. Давалый торган ысул ди. Берәр ни. Һәм булар әйтә, булар бит кунак итмәде. Шулай бит инде. Һәм әйтәләр, бер сарык сездән ди инде. Берме, икеме сарык сырыйлар инде. Безнең ди бар ди давалау ысулы ди. Әмма шарт ди, әгәр дә инде давалыйбыз икән, Аллаһның рәхмәте белән инде ярдәме белән сездән инде сарык ди инде. Һәм баралар шушы чирле кешегә инде һәм Фатиха сүрәсен генә укып нишлиләр инде бу кешене давалыйлар. Бу кешенең инде шушы ятты инде тәнгә керүдән теге таралудан туктый. Бу кеше инде хәл кирип китә. Һәм булар инде бик гаҗәпләнә инде. Ничек шулай теге нәрсәләр укып кына. Чөнки бит менә кеше ышанып бетми. Әле без аны алачакбыз теге. Коръан укуларга, шүкрүләргә җиңел карый инде. Ну, ничектер ни. Без бәрбер теге физик нигә күбрәк өмет итәбез. Шул операциялар булсынмы, дару эшләр булсынмы, ниндидер Коръаннар ни укул безгә в области фантастика күбе безгә шулай. Ни сәбәпле? Иман. Тақвалык зәгыйф булу аркасында. Чөнки ничек инде укып кына давалап булсын дип. Әмма бер әйберне онытабыз. Аллаһ бит галәм белән идарә итә. Аллаһ бит җибәрә сиңа шушы ширне. Һәм Аллаһ кына ала шушы ширне синнән, Аллаһ кына бирә шифасын. Аллаһ сүзен укып, ничек инде Аллаһ сине даваламасын. Әле Аллаһтан авырат, аның сүзен укып сине даваларга мөмкин, чиманда табибка йөргәнгә караганда. Чөнки Аллаһ сиңа кертә шушы ширне. Һәм Аллаһ кына чыгарушы, шифа бирүче. Әмма моңа җитәргә бу дәрәҗәгә бик ныклы иман кирәк. Без аны алачакбыз әле менә нигә. Менә беренчесе Коръан уку. Шифа Коръанда. Фатиха сүрәсе, Аятул Курсилар укып, Кул хуаллаһ фалак насны беләбез бит инде, шулай бит инде. Йоклар алдыннан эшкерәбез, 3 тапкыр. Һәм гомумән Коръан тулысынча шифа, тулысынча Коръанны укый алабыз. Мәсәлән, хадислар бар бит инде, әгәр дә өйдә тынычсызлык икән, шикләнәбез икән, өйдә берәр инде бузым юкмы икән дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кемнең өендә Бакара сүрәсе, Имран сүрәсе укылган икән, бу өйгә шайтаннар уяламасты, бу инде имин булырды. Ягъни Коръан тулысынча шифа. Фатиха, Аятул Курси укыйбыз икән, беләбез икән, шулай өйдә даими рәвештә Коръан укып торсак инде бу өйдә шулай тынычлык булачак инде. Шуңа күрә һәр вакытта да менә тырышырга кирәк инде Коръан белән укып, Коръан белән инде даваланырга. Аннары менә бер эшкерүче белән сөйләшкән инде шул эшкерү белән шөгыльләнәм ди, үзенең булган теге ниләре буенча инде бер кешегә ди, сихерләгәннәр инде. Мин дә укып чыктым инде, бүтән кардәшләр дә инде бер күп тапкыр Коръан укып чыктык ди, хатым кылдык ди. Юк ди, чыгарып булмый ди, шуны хаты теге сихр ясаганнар. Монда ди бер вакытта юк зикр ди, һәр вакыт зикр әйтеп йөрү инде. Я бу шуннан соң Хаман Аятул Курси укып йөри торам була. Хаман Аятул Курси. 8 ел буе уйлап кына карагыз, Аятул Курси укып йөри торам. Барганда да, кайтканда 8 елдан соң гына теге сихер китә. Давалана сихердән инде. Һәм 8 ел менә шушы малай дигәндә ул ниткән һәр вакытта да шушы Аятул Курсине укып йөри торган булган. Ягъни шу эшкерүче безгә сөйләде дә, шу эшкерү ни турында инде. Төрләре шушы ничек эшкерергә, шушы ниләрен инде. Ул айтты менә Коръанның тәэсире ди, Аятул Курсинең көче ди. Менә үз-үзенә шулай 8 ел буе Аятул Курси укып йөреп даваланды ди. Һәм бу күрсәтте ди, кара, ни көчле эшкерүчеләргә эшкертте ди. Чыгара алмадылар ди. Без эшкердек ди, тегендә барды, монда барды. Әмма ди үз-үзен эшкереп ди, шушы Аятул Курси белән генә ди, үз-үзенә эшкерү, үз-үзеңне эшкерү күпкә файдалырак, без аны алачакбыз әле кемгәдер эшкертүгә караганда. Күрә үз-үзеңне эшкерү, үз-үзеңә Коръан уку, үз-үзеңә дуалар кылу күпкә хәерлерәк кешегә мөрәҗәгать итүгә караганда. Без аны әле хәзер шулай ук алачакбыз. Аннары икенче мәсьәлә, менә шушы Коръан дигәндә беренче Коръан шифа дидек ичендә, икенчесе бар безнең әле зикрләр һәм
dualar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğretip kaldırgan. Birinchisi менә Qur'on o'qib davolatsak ima shukruda endi o'zi bizga aytganimcha Fatiha o'qiymiz, Ayatul Kursi, Qul huvallohu falaq nas endi yiqlar oldindan endi shukirabizda Qul huvallohu falaq nas etib o'zi bizni shukirabız endi shulay bit endi ham ertangi kechki zikrlar bor. Hamali bor. Менә ayrim dualar, zikrlar qachon Peygamber sallallohu alayhi vasallam авырткан vaqtda shu dualarni aytib endi davolana turgan bo'lgan. Shulay üsteli. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indi birer avırtkan kişi yanına kilse, ol indi 7 tapkır dua kıla turgan bolgan. Hem ayta, eğer de kişi bir avırtı yanına kilip şu duanı okuyken 7 tapkır indi, hiç şeksiz de indi, eğer de bunun bilen Allah arasında bir narsa bulmasa, bir günahlar tutup durmasa indi, şolay bit indi Allah arasında tertip bulsa da Allah Teala hiç şeksiz buna dava şifasın bireşekti. Ulda bulsayni es'alullahul azim rabbil arşil azim en yeşfiyek. Büyük Rabbinin es'alullahul azim rabbil arşil azim şu arşının büyük Rabbisinden sürümdi. Büyük idareşiden deyiginde es'alullahul azim rabbil arşil azim en yeşfiyek. Sana şifa birünedi. Şu büyük arşının hocasından şunda büyük zattan Allah-u Teala'dan sürümdi. Sana şifa birünedi. Kimde kim bir avırtı yanına barıp 7 tapkır şu duanı okuyken şolay indi balalarımız avırtıp gittiyken indi hatınımız irimiz avırtıp gittiyken 7 tapkır şu duanı okurga tırışıray kerek. Allah bilen arasında indi tertip bulsa da narsada bu kişiye Allah Teala indi şifasını bireşekti. Hem ikinci mine niye duası eğer de avırtsak şu duanı kılabız iken o'zi biz uchunmi unda qolganlar uchunmi shulay Alloh taolo shifosini beradi. Bu Buxoriyda keltirgan duo azhibil bas ya'ni Robbim bu she'rni yiroq aytsang edi deb. Ya'ni bu she'rni mendan yiroq qilsang edi, bitirsang edi deb. Azhibil bas Robbin nas vashfa anta shafi. Ey Robbim, sen kishilarning xo'jasi, tarbiyachisi Veşfi, şifa birsen idi, ente şafi. Bu kursata Allah-u Teala'nın şafi diyen ismi, sen şifa biruşi. Ve ente şafi. Hem şu hadisten, bu Bukhari cihintinde kiletiren sahih hadis, alimler aytti, şu hadis kursata Allah-u Teala'nın şafi diyen şifalandıruşu, şifa biruşi ismi var. Şuna da alimler aytdi, avırtkan vaqtda eğer de biz ey Rabbim sen eş-şafi, ente şafi, sen şifa birisi, sen şifalandırıcı. Şu şiirimden şifa birsen dep sorasaqdı. Duaga cevap kelu ihtimali ko'brakdi. To'g'ridan to'g'ri Allah menga şifa birsen deb so'rab qaraganda. Ne uchun? Chunki Alloh Taolaning şu maqsad narsa şifa olu. Ham şu ismi bilen müracaat etsen, eş-şafi deb davalanma ihtimali, şifa kelüning ihtimali ko'brak deylar. Chunki sen şu isim bilen müracaat etasan. Derslerde ko'p silibız bitinde xayrlari Allohning mana kerak narsaning kerak ismin qo'llanirga. Rizq kerak ekan, rizqga barakat kerak ekan, ar-razaq deb so'rarga. Birer bala kerak ekan, birer yaş oila, al-Vahhab biruşi, Rabbim sen bit biruşi, bala birsen edi bizga deb al-Vahhab. Ya'ni mana shunday ismlari bilan shu kerakli aybirning Allohning maqsadi bilan so'rashsak, bizga javob kelish ehtimoli ko'proq bo'ladi. La shifa illa shifaukti. Narsadi? Sening shifandan boshqa shifa yo'qdi. Ya'ni shu duo azhibil bas Robbin nas va anta shafi. La şifa illa şifa. Sinden başka birinin şifa da yoktu. Yani bu kursata indi Allah şifa birsegine şifa bula. Etkenimiz yani darı içsek de, sistema koysak da, vraçka varsak da, nersegine etsek de Allah Teala şifa bulmayken, dava Allah'tan emir bulmayken biz yine hayırlı neticeye erişe almayız. Hem nersedi? İlle şifa la yugadiru saqaman. Şundi şifa berdi, şirk kalmaslığı etip şifalandırdı. La yugadiru saqaman. La yugadiru saqaman.
Bu дуалар инде теге дуалык жыйынтыкларында да бар, ул теге көндә кирәкле дуалар бар бит. Анда да бар ул, теге интернетта да бар, аны инде таба аласыз. Ягъни менә шушы дуаларны кылабыз икән, Аллаһы Тәгалә инде шифасын бирәчәк. Хәзер әле без тагын бер хадисне алырбыз. Һәм Муслим җыйынтында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Дар ядака алаллази тәаллама мин джасадик ва кул бисмиллах саласан" ди. Берәр җирең авыртты икән ди, шул авырткан җиреңә ди, кулыңны куй ди, баш авыртты димә, эч авырта димә, шул җиреңә кулыңны куй ди. Һәм 3 тапкыр бисмилла әйтте. Бисмилла, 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 ягъни Аллаһ исеме белән, Аллаһ исеме белән, Аллаһ исеме белән. Һәм ди нәрсә ди? Ва кул ди 7 маррат, һәм 7 тапкыр ди, шушы дуаны әйтте. Кулыңны куйдың да, һәм нәрсә ди? Шушы 7 дуаны әйтте. Аузу биллаһи ва кудратихи ма аҗид Аузу биллаһи ва кудратихи мин шарри ма аҗид ва ухазир ди. Нәрсә дигән сүз? Мин сизгән һәм курыккан яманлыклардан Аллаһка һәм аның кудрәтенә сыйынам. Ягъни нәрсә дигән сүз инде? Сизгән. Сизәбез бит инде, авырта башлыйбыз, шулай бит инде. Куркабыз, берәни вирус ләкмәде микән инде. Берәни теге бузун түгел микән инде. Ягъни мин курыккан һәм сизгән яманлыклардан Аллаһка һәм аның кудрәтенә сыйынам. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән сыйыну, яклау, шифа сорыйбыз. Ягъни менә шуңа күрә кешене эшкергәндә дә Кур'ан укысак шушы аятел кирсиләр хайырлы, менә шушы дуаларны да өстәп әйтергә. Сен Кур'анны укыдык икән, Фатиха сүрәсе, аятел кирси, Бакара сүрәсенең соңгы 2 аяты, Кафирун анда, Кул хуаллаһу фалак нас, сан белгәннәр белән ахырдан әле менә шушы ас'алуллаһи алазим раббил аршил азим ан яшфия, аннары инде азхибил бас раббин нас ва вашфи анта шафи ла шифа илля шифаак шифа ла югадир сaqaman. Һәм шушы бисмилла, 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 аузу биллаһи ва кудратихи мин шарри ма аҗиду ва ухазир. Менә шуларны әйтсәк, безнең эш күрү инде файдалы һәм инде камиллерәк булачак инде. Менә бу булды инде. Әгәр дә инде теге бу гына әле нитеп бетми икән, безгә инде кайбер теге авыр бузуннар булса инде, авыр сихерләр булса инде, кайбер атта Кур'анны да тулысынча укып чыгыра кирәк, я булдыра алганча күп озын сүрәләрне укып инде. Һәм инде безнең өченче нәрсә, менә шушы Кур'ан укуларыбыз, укыган дуаларыбыз, зикрләребез әйткән инде шифа бирсен өчен чынлап торып инде шартлары бар, нәрсә бар? Ул да булса хакыйкый сыдык, кыраату бисыдык, ышанып уку. Әгәр дә без укыйбыз икән, бөтен даруларны ичеп карадык, врачларга йөрдек, берни файдасы, ярар инде. Укып карыйм. Бәлки бер файдасы булыр инде. 50 на 50 инде. Ышанабыз да, шикләнәбез дә, как-то в области фантастики инде. Менә шушындай шикле-микле 50-гә 50 ышану була икән, файда да инде шундый гына булачак. Менә ни өчен теге сахабалар ышандылар? Сездә бер дава бармы дигәч, бар диделәр. Ягъни нәтиҗәдә шикләнмәделәр. Чөнки аларда Аллаһ белән бәйләнеш көчле иде, тәвәккәллек Аллаһ белән элемтә бик тыгыз иде. Без шикләнәбез, укып карыйм инде булырмы икән дип. Һәм галимнәр әйтте, менә шушыларны укыганда безнең инде фиqa билләһ, Аллаһ белән, Аллаһка ышану бик көчле булырга тиеш. Һич шиксез шифа Аллаһ Тәгалә бирәчәк дип. Һич шиксез шушы Кур'анда һәм шушы дуаларда шифа, дава бар дип. Әгәр дә инде әз булса да шик бар икән, безнең инде давасы да шул хәтлек кенә була. Шуңа күрә менә бөтен нәтиҗәнең ние безнең инде нәрсәдә шушы ышануда. Һәм әле галимнәр тагын икенче нитеп куялар, шарт диек инде шушы Кур'ан һәм дуаларның инде файдасы булсын өчен аның мәгънәләрен аңлау. Менә укыган сүрәләрнең диек инде, укыган зикр аятларның мәгънәләрен аңлыйбыз икән, төшенәбез икән диек инде.
һәм дөрес итеп Коръән булса тәҗвид кагыйдәләрен җиренә җиткереп, дугалары булса инде дөрес итеп хәрефләрен чыгарып, һәм әйткәнебезне аңлап, инанып укыйбыз икән, бу кешенең эшкерү укуы шулай ук инде көчлерәк була. Кемгә караганда инде просто так инде укучыга караганда. Һәм менә бу күрсәтә, теге галимнәр аны ни белән чагыштыралар инде. Менә кылычны алсак, бер кылыч, әмма ул теге җитез, көчле, шундый инде тренированный кеше кулында кылыч нәрсәгә эшләргә мөмкин. Шулай бит 10 дошманны да инде җиңеп атырга мөмкин. Ну бер ширле бик инде кылычта тота белми инде, шулай бит инде. Сугыш алымнарында белми торган шул ук кылычны бирсәң, ул бик нәрсә эшли белми. Аның тәэсире диек инде бик заиф булачак. Һәм Коръән укучы эшкерүдә шулай. Шул ук Коръән, шул ук дуга. Әмма кеше дөрес итеп укый белә, мәгънәләрен аңлый. Моның эшкерүе күпкә тәэсирлерәк инде, күпкә көчлерәк була кемгә караганда инде, аны теге аңламаучы укыганга караганда. Бу безне этәрә нишләргә, ким дигәндә менә без укый торган сүрәләрнең тәфсирләрен, мәгънәләрен аңларга тырышырга. Җиңел бит инде, Фатиха сүрәсендә Аятел Курси, шулай бит инде Кафируннар, Кул хуалла фалак наслар, менә бу дугалар инде мәгънәләрен өйрәнергә тырышу. Бу этәрә безне, әгәр дә безнең чынлап туры үзебезгә, балаларыбызны шүкреп файда китерәсебез килә икән, безгә тырышырга кирәк, нишләргә? Мәгънәләрен дә өйрәнү. Гомумән бит инде безнең Коръән инде 3 сәбәп белән. Беренчесе, шушы Коръәнне укып гыйбадәт кылыр өчен, әҗр туплар өчен. Беләбез, бер Коръәннең бер хәрефе өчен нәрсә? 10 әҗр савап. Шулай бит. Намаз укыйбыз һәм шулай ук намаз, Коръән укымы өчен намаздан китми. Шулай бит. Ягъни гыйбадәт кылабыз, Аллаһка якынаябыз Коръән укып. Беренче максат инде Коръәннең гыйбадәт кылыр өчен, савап туплар өчен. Икенче максаты уйлау, фикерләү, мәгънәләренә төшенер өчен. Аллаһта бик күп гыйбрәтле кыссалар китерә, шулай бит инде. Бик күп хөкемнәр, җәннәтне, җәһәннәмне тасвирлый, безгә уйланыр өчен, аха, шушындый кыссалар булганы икән, шундый хәлләр булганы икән, шундый гыйбрәтләр чыгарып уйланырга, фикерләргә, нәрсәгә Аллаһ Тәгалә әмер итә, нәрсәдән тыя. Һәм өченчесе инде шуның белән яшәр өчен. Ягъни тормышта кулланыр өчен. Укыдың, фикерләдең, тәрҗемәсен укыдың. Шуңа күрә инде галимнәр киңәш итә, әгәр дә без гарәп телен белмибез икән, бер бит укыдык икән, тырышырга кирәк инде бер бит тәрҗемәсен укырга. Татарчама, русчама ничек аңлыйбыз инде. Һәм шулай шүкергә алынабыз икән, безгә шулай ук шүкергән сүрәләрнең, укый торган дугаларның безгә башта әле укып чыгарга кирәк мәгънәсен. Нәрсә турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни аңлап укысак, тәэсирлерәк була, шифасы күбрәк булачак инде. Һәм инде әйткәнемчә, менә бу уку алырга сәбәп буларак кына. Ягъни күңелне бәйләмәскә кирәк. Шушы Коръән уку булсынмы? Без бит өченче шарт дигәнек, шулай бит инде. Бу бары тик нәрсә? Сәбәп кенә. Хакыйкый шифа бирүче Аллаһ Тәгалә. Дару эчкәндә дә, эшкергәндә дә, менә күбебез шуның белән инде ялгыша. Күбебез иманыбыз заиф булу аркасында нишли? Тәвәккәллибез врачларга, даруларга һәм күп вакытта гайбрат Аллаһ Тәгалә безне сыный, без тиешле нәтиҗәгә ирешә алмыйбыз. Дәвалана алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә нитә? Безне инде гафиллектән чыгармакчы була. Аллаһка тәвәккәлле, Аллаһтан соралы, шушы сәбәпкә нитмәде. Чөнки менә Бухари җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, тәдәввә, дәваланыгыз ди. Дәрес башында әйткән идем бит. Фә инналлаһ лам юнзал даан илля анзала лаху шифан алимаху ман алима ва җаһалаху ман җаһила ди. Дәваланыгыз ди, дөреслектә Аллаһ Тәгалә ди,
менә нинди генә җир шарына шир, вирус, авыру индермәсен ди, аның артыннан ди шифасын да җибәрә ди. Менә бу күрсәтә инде, менә бүгенге көндә әйтәбез, әле аңа дава табылмаган дип. Әйтәләр бит инде, теге онкологик шир булсынмы, диабетик шир булсынмы, теге менә бүгенге көнгә аңа давасы юк дип. Һәм монда да әйтә бит, кем белде, тапты ди, ул белә инде ди. Ә кем әле ди, җаһиллектә, ягъни тапмады ди, ул инде тапмады ди. Нәрсә дигән сүз? Ягъни менә шушы давалау усулларын эзләп табырга гына кирәк. Бүгенге көндә әле ачылмады икән, димәк, әле өйрәнеп бетелмәгән. Әмма өйрәнүне, укуны диек инде шушы ширне дәвам итәргә кирәк, чөнки ахыр чиктә бәрбер тырышсаң, Аллаһы Тәгалә давалау усулларын бәрбер ачачак. Аны эзләргә генә кирәк. Алимаху мен алима. Белгәне беләчәк. Шуңа да менә әгәр дә теге шир өстендә теге табиблар бар икән, бу хадис безне нишләтә, мотивировать итә дигәндә, итәрә шушы ширгә каршы дава эзләү. Әйткәнемчә инде кайбер вакытта теге Аллаһ белән бәйләнеш заиф булу аркасында шүкреп нитеп даваланып булмый икән, без бит инде мондый физик кешенең тәҗрибәсе, гыйльме аша ачылган давалау усулларын мөрәҗәгать итәбез. Алай бит. Һәм шуңа да әгәр дә берәр ширдән давалана алмыйбыз икән, безгә инде кирәкми аны бер дава белән генә, бер табиб белән генә шикләнергә, эзләргә кирәк. Ахыргача тапканчыга хәтлек бирешмәскә. Чөнки хадис нәрсә ди? Бар аның давасы ди, эзләргә генә кирәк. Менә бу шулай өметсезлектән чыгара. Менә бүгенге көндә бит диагноз куялар, аңа әле дава тапмаган, эзләнергә кирәк. Эзләнергә, Аллаһтан сорарга, һәр вакытта да шүкреп торырга, Раббым бер Аллаһ шушындый юлыма кешеләрне чыратсаң иде, шушындый табибларны җибәрсәң иде дип. Аллаһы Тәгалә шуңа күрә төшенкелеккә бирелмәскә кирәк. Һәм шүкергәндә тагын бер мөһим мәсьәлә бар. Безнең шүкерүдә дигәндә, Коръан укыганда шүкереп бетергәч, шушы дуалар укыгач, ул менә өрүмә инде ул, төкерү дисәк инде ул, катырак нитә инде, төкерү дигәч бит инде теге. Аңладыгыз инде. Менә өрү дигәндә шушы төкерү бар инде. Мәсәлән, беләбез инде, өрәбез дә инде, тәмне сызып, шулай балаларны, мәсәлән, өрәбез дә инде, аузу биллаһи мин кулли шайтани һәммә ва мин кулли айни ләммә дип әйтеп куябыз инде. Шулай шушы сүрәләрне укып эшкерү бар. Монсы хадистә килә, Пәйгамбер саллаллаһу шулай итеп нитә торган булган. Өрә торган инде, төкерә торган булган инде. Менә динебездә нәрсәдер инде тагы бәйләп йөрү, шифа өчен ансыю. Менә монда тоже күп кешеләр инде нитә ялгыша. Динебездә бары тик менә шушы я уку бар, шулай бит шушы дога, яки укып бетергәч инде шушы өрү, төкерү бар. Әмма ниндидер анда металлар тагып йөрү, җипләр тагып йөрү, шулай бит инде ниндидер инде файда бирә торган монсы инде юк, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди, мен тәаллака шәйн укила илейһи ди, кемдә инде бер нәрсә тагып, муенна манине шуңа инде тәвәккәлләсә дә инде, фақат әшрака, ул да инде Аллаһка башка шушы әйберне тиңләде бер дәрәҗәгә куйды ди инде. Һәм әле теге бер кешедә дә күрә бит теге бакыр беләзек табуын, тагып йөргәнен. Һәм әйтә, ни өчен тактың ди шундый. Әмма шушындый ширдән саклый ул мине ди. Шундый шушы беләзекне шундый ширдән давасы бар ди. Һәм ул әйтә, инзиха салып атты. Ул сиңа ди ширне тагында сөйәшәк, ширне тагында арттырачак ди инде. Һәм шуңа күрә безнең ислам галимнәре әйттеләр, менә дава усулыннан инде төрле нәрсәләр тагып йөрүләр инде ул шариатыбызга диек, динебезгә инде каршы килә. Бары тик шушы уку һәм эшкерү бар. Һәм менә монда эшкерүгә килгәндә тагын бер мәсьәлә бар. Әйттек бит инде, кардәшеңә ярдәм итә алсаң, ярдәм ит диде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям инде. Теге эшкерү рөхсәт ителә, шулай бит инде ниләр белән
сүрәләр, дуалар белән дидек инде. Менә шушы мәсьәләне шулай әйтеп китәргә кирәк. Галимнәр зикр итә. Менә әле без күптән түгел генә безнең Тат Ислам каналына да чыкканы ул, теге җәннәткә хисапсыз кирүчеләр турында мәкалә чыкканы янда. Анда инде тулырак укый аласыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи бер сахих хадисендә әйтте бит, 70 мең кеше булачак ди. Җәннәткә хисапсыз һәм газапсыз кирләр ди. Турыдан туры инде җәннәткә инде. Һәм кемнәр диде? 4 төр кешене әйтте. Беренчесе ла ястарқун. Үз-үзләрен эшкерүне сорамаучылар, мөрәҗәгать итмәүчеләр ди. Эшкерү рөхсәт ителгән. Харам түгел. Кешегә барып әйтә алабыз, абыстайга, хәзрәткә, мин эшкер әле ди. Рөхсәт ителгән. Әмма инде шушы хадискә, шушы төркемгә инде кирмәячәкләр. Кем инде 70 мең инде хисапсыз җәннәткә керүчеләргә инде. Шуңа күрә галимнәр әйтә, үз-үзеңне эшкерү ди, күпкә хәерлерәк ди кешегә мөрәҗәгать итүгә караганда ди. Чөнки бер галимгә киләләр, минем өчен дуа кыл әле дип. Үзең кыл ди. Юк инде син бин галимлерәк, син тақвалырак кыл инде ди. Юк ди. Үзең өчен кыл ди, чөнки үзең өчен дуа кылу ди, ул синең өчен ди күпкә хәерлерәк ди. Монда икән. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Намл сүрәсендә әйтә: "Амман юҗибул муттарра иза да'ахди." Менә кем җавап бирсен инде ди сиңа ди? Аллаһтан башка ди, шушындай авыр хәлдә, кимсетелгән хәлдә, авырткан хәлдә дуа белән мөрәҗәгать иткән. Ничек итеп Аллаһ Тәгалә шундый кимчелек хәлендә ди, дуа белән мөрәҗәгать иткән кешегә ди ярдәм итмәсен ди. Ягъни дуасын инде ничек кабул итмәсен ди. Муттар дигән сүз шундый авырлык, кимчелек хәлендә дуа кылучы. Авыр хәлдә калган кеше. Аллаһтан ничек итеп шундый кешегә инде җавап бирмәсен ди. Шуңа күрә әгәр дә без авырыйбыз икән, авыр хәлдә икән, Аллаһ Тәгаләнән сорап мөрәҗәгать итәбез икән, бу инде үзебез өчен күпкә хәерлерәк кешегә мөрәҗәгать итүгә караганда. Һәм гомумән Аллаһ Тәгалә аннан сораганны, турыдан туры калепләрне аның белән бәйләнү күбрәк ярата. Тагын бер кабатлыйм, бу эшкертергә барга ярамый дигән сүз түгел. Бу харам да түгел, бу тыелган да түгел. Ярый, проблема юк барга. Просто инде шушы 70 төркемле кешеләр төркеменә генә кирә алмыйбыз. Кемнәр инде үз-үзен эшкертергә сорамый, аннары инде ләяктәүн, ягъни прижигание ясатмый. Безнең бит инде авыртсак, ни ясатып була? Шулай бит ут белән давалап була. Прижиганиялар теге татарча ничек икән, ни ут белән давалау инде. Басулар инде. Бу шулай давалау усулы. Ярый, кулланырга. Галимнар макрух диде инде, чөнки яндыру нитул Аллаһның газабы, теге ут белән кешене газапларга ярамый. Шуңа күрә галимнар әйтте, макрух булып тора ди, әмма даваланырга, әгәр дә шуннан башка усулы юк икән, ярый кулланырга. Әмма шулай 70 мең төркемгә кирмибез. Әгәр дә шуны кулланабыз икән шушы усулны. Һәм вала ятатайярун. Ырым-шырымнарга, хәрәфәтләргә ышанмаучылар. Ягъни безнең бит ырым-шырымнар бик күп, шулай карамәче юлны чыкты икән, юлын уңмый буш чиләкле кеше, буш чиләкле кешеләр чырамас инде, иләрдә су бар инде. Вот. Менә шундай ырым-шырымнар бар инде, күп төрле. Теге пычак тышсанда шул була, теге акча бирергә ярамый, идәнгә куйырга кирәк, бусага аша күрешергә ярамый. Шундай хәрәфәтләргә шулай кеше ышанмый икән, Аллаһка гына тәвәккәлләп яши икән, ва ала раббихим тәвәккәлун. Һәм менә бөтен нәрсәне шушы нитми, Аллаһка гына тәвәккәл кылып яши икән ди, күңеле Аллаһ белән генә бәйле. Үз-үзен генә шикерә, турыдан туры Аллаһтан гына сорый. Шулай бит инде. Шушы яндыру усулларын кулланмый, чөнки макрух булып тора, шушы яндыру усулы белән Аллаһ Тәгалә генә азапларга мөмкин. Хәрәфәтләргә, уйдырмаларга ышанмый, чөнки белә бөтен тормыш
Бөтен бәхет һәм бәхетсезлек, юл уңама, уңмыйма, бөтен уңыш Аллаһы Тәгаләдән дип, аңа гына тәвәккәлләп яши икән, бу кеше инде 70 мең төрке хисапсыз инде һәм газапсыз нәрсә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп җәннәткә керәчәк инде. Менә бу бөтенесе карасак, менә шушы даваланыгыз ди, даваны эзләгез ди, Аллаһы Тәгалә шифасын бирә ди, өйрәтә мөселманның күңелен Аллаһ белән генә бәйләргә, сәбәпкә түгел. Менә бүгенге көндә безгә шул җитми. Без бүгенге көндә сәбәпкә бәйле. Без бәйле акчага, акча гына булса безне яшәтә дибез, акча гына булса безне аш калдырмыйбыз дибез. Без сәбәпкә. Аны аңлап та була инде. Теге акыл ягыннан аңлап була. Чөнки тотып карап була, шулай бит инде. Ашап карап була дигәндәй, теге нәрсәләр күренмәгәч, без аңа инде аңлап бетермибез. Әмма төптәнрәк уйласак, иман күзлеген киеп, капиталистик күзлектән түгел, матди яктан, акча яктан. Әмма иман күзлеге киеп карасак, Аллаһ бит шушы акчаны бирә. Аллаһ шушы сәламәтлекне бирә. Аллаһ шушы галәм белән идарә итә, шушы кояшын чыгара, кояшын батыра. Аллаһ бит ул шушы җирне тетрәтә, шушы җирне тотып кала. Аллаһ бит шушы шатран ракетаны да шыртмаска мөмкин. Баса кнопкага ашып китә алмый. Бүтән нәрсә Аллаһ кулында бит. Шушы акчаларыңны түләп тә, әйме, Аллаһ Тәгалә бәрбер син теләгән нәтиҗәне бирмәскә мөмкин. Әле бер шулай тоже вагазга чакырдылар да, бер Ирак җиргә барган идек, шунда сөйләшеп бардык, дус кардәш сөйли инде. Баласы туды да инде, әйтәм, бала гаиләнең бер бизәге инде, әйтәм, гаиләдә бала булмаса, нинди бәхетсез булыр, гаиләнең бөтен бәхете шул балаларда. Шул балалар турында сөйләшеп киттек тә инде. Чынлап та ди, бер дустым бар ди, баланың кадерен шунда гына ди, нитә башлаган ди, теге бәсмә ди, миллионга якын акча туздырдым инде ди. Теге эко ясаталар бит, эко оплодотворение инде. Мин барам ди, анализлар ниләр бирәм ди, мине алалар, нитәләр ди, 116 мең түлим ди инде. Шуңа әзрәктән соң инде нәрсә эшләткәч хатынны китерәләр ди, хатынга нәрсә эшләтәләр ди, аңа тагын 70-80 мең түлисең инде ди. Шулай постоянно бер ясыйлар ди, булмый ди, 2 ясыйлар ди, булмыйлар ди. Хайны миллионга якын инде ди, акча тоттым ди. Һаман бала юк ди. Я нәрсәгә һаман шушы мисалны китерәм мин? Кеше тәкъбирләнә. Акча булса мин барысын эшлим ди. Акча булса ди, тегене укырга кертәм ди. Син сөйләшкән абзыңның янында шулай бит инде. Яшьтән алар, әнитәләр укырга керә алмый. Менә бар акчалы кешеләр Израильгә бара, Германиягә бара, һаман давалана алмый. Операциядә ясап карыйлар. Тегенде реабилитациядә үтә юк инде. Һаман давалана алмый, һаман позвоночник белән анда проблемалар. Һаман теге акча да бар. Власть да бар име. Нәтиҗәте юк. Менә Аллаһ Тәгалә безгә гыйбрәт бирә. Тәкъбирләнмә ди. Аллаһның әмере булмый икән, кун фәякун бул дип. Акчаң да булсын, власть да булсын, була алмый. Шуңа күрә менә бу күрсәтә, матди яктан шушы акчалар белән бәйләнмәскә. Бу гаилә коргач та инде балалар планлашты, пока карьера төзибез, аннары бала алып кайтабыз. Аллаһ бирәме соң, алып кайтабыз. Сиңа кем гарантия бирә? Аллаһы Тәгалә сиңа бирә. Шулай намаз мәсьәләсендә теге кешене иманга, намазга чакыра. Яра пенсияга чыккач укырмын әле. Җаным, 30 яшьләргә дә инфаркт бара инде. Нәрсәле ул? Бер кардәш бит 30 яшендә инфаркт булып үлеп китте. Аннары бер таныш бар иде, тоже Коръән хафизы, йоклаган җиреннән уянмады. Йөрәге туктаган. Все, бүген уже юк андый нәрсә, пенсияга чыккач шуны эшлим, картайга. Бүген көндә яшьләр дә кырыла, булай гына рәхәтләнеп. Юл фаҗигасы булсынмы, инфаркт, инсульт булсынмы, анда йөрәк туктау булсынмы, бер кардәшебезнең 14 яшьлек малае йокыга яткач иртә белән нитмәде, безнең тоже нидә укытучы, Коръән укытучысы көлеп, нитеп, шаярашып йөри, теге ястүн укып яткан. Шундай күңелле бодрости диек инде.
иртәнге намазга хатыннары уяткан, балалары инде. Хатыны балалары иртәнге намазга уянмый, странно. Шуңа скорый чакыртканнар, йөрәк туктаган. Шуңа күрә без планлаштырабыз, әмма нәтиҗә Аллаһтан. Без эшлибез, шуны итәм, итүзем, тегеләйтәм, шуны эшлим, шулай була дип онытабыз, әле безнең бу сәбәп кенә, безгә аңларга вакыт. Без бары тик сәбәп кенә, нәтиҗә Аллаһтан. Шуңа күрә нәрсә, төп нәрсә? Сәбәпкә таянырга, сәбәп белән бәйләнергә түгел, бәйләнергә кирәк күңелләрне кем белән? Аллаһ белән. Эшләргә кирәк сүздә. Ислам эшләргә сәбәп кылырга чакыра. Ислам дине ялкаулыкны яратмый. Әйе, без бөтен яктан да идеал булып, бөтен яктан да тырыш булып бетә алмыйбыз. Юк. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ниндидер сәләт биргән. Кемгәдер сәүдәдә ишек ачкан, кемгәдер инде укытучылыкта ишек ачкан, кемгәдер инде пешекчелектә, кемгәдер табиб булырга ишек ачкан, давалый ала кешеләрне, һәр кешегә үз ишеген ачкан. Шушы Аллаһта безгә сәләтне бирде икән, шул эштә безгә нишләргә кирәк инде? Тырышырга кирәк, ихлас күңелдән. Һәм бер кайчанда таянмаска, мин давалыйм, мин эшлим, мин пешерәм, мин ясыйм дип. Аллаһтан сорап, Аллаһка тәвәккәлләргә кирәк һәр вакытта да. Үземә түгел, гыйлемгә дә түгел, тәҗрибәгә дә түгел. Күп вакытта әйтәм, мин булдырам, минем тәҗрибә бар, минем гыйлем бар, эшләп чыгам. Аллаһ та күрсәтә ахыр чиктән. Эшең бармый, килеп чыкмый. Шуңа күрә әйтәләр бит теге иманга килергә, мәчеткә килергә, намазга басырга чакыра башлый. Минем эшем бар әле, эшләмәсәм тормыш ничек бара? Мәчеттә килеп ятсам анда кем мине туендыра? Әмма бит көне-төн эшләүчеләр бар, әмма тамаклар һаман туймый. 18 сәгать эшлиләр, әмма һаман җитми, һаман бай түгел алар, һаман җитми. Шулай бит. Шуңа да менә кайбер кешеләр бар, әз генә эшли, көненә 5-6 сәгать эшли, все, алхамдулилlah, бәрәкәт бөтен нәрсәгә җитә әле. Тегән каранда яхшырак та яши. Чөнки Аллаһ та кичкенә генә акчасын аңа бәрәкәт бирә, машалла, тәбәрәкаллаһ, теге бөтен нәрсәгә җитә. Шуңа күрә бу күрсәтә, менә эштән генә тормый, Аллаһ Тәгаләнең шушы әмреннән тора. Һәм әле менә соңгы тагы әйтәсе килгән сүз, менә без инде әлхәмдулиллаһ Шәгъбан аена кирдек бит инде, шулай бит инде. Менә Шәгъбан ае ул Рамазан аена бер әзерлек ае. Менә бездә бит иртәнге намаз алдыннан сүннәт укыйбыз бит, шулай бит. Илә намаз алдыннан сүннәт укыйбыз. Менә бу сүннәтләр ни өчен? Бу фарызга уже безнең үстебездә булган ваҗибкә дигән фарызга, бурычыбызга бер әзерлек ишеге. Фарыз намазын инде хушуклык белән, җиддилек белән уйланып, камил итеп намаз укылыр өчен безгә башта разминка әзерлек кирәк. Уй фикерләрне кырыйда калдырыр өчен, күбрәк намазыбыз өчен без сүннәтне укып, сүннәт бит фарыз түгел, аның өчен бит инде без җавап тотмыйбыз, шулай бит. Сүннәт безне әзерлек, теге җитешсезлекләрне камилләштерер өчен. Без инде сүннәтне укыдык, бөтен фикерләрне калдык, уже әзерләндек, фарызга уже әзер булып керәбез. Чөнки сүннәтне укыгач, хушуклыкны уже без хоп тәртипкә салдык, бөтен уй фикерләрне инде көйләп бетердек, калдырдык, фарызга әзерләнеп керәбез. Шулай бит. Иләдә инде вообще анда, чөнки бит абитхатлык күп эш эшләнде, шулай бит интегене бардык, моны бардык. Анда Аллаһ та хикмәте белән 4 рәкать сүннәт куйган, күбрәк озынрак. Фарызга тагын да җитдирәк, тагын да узаграк әзерләнер өчен. Чтоб фарызга уже все готов, бөтен нәрсәне укыганда җиренә җиткереп инде, аңлап, ләззәт белән тәм табып укыр өчен. Шулай бит. Сүннәтнең хикмәте дә шунда, фарызга без инде әзер булып Аллаһ белән элемтәгә нишләргә? Хушуклык белән керер өчен. Һәм шулай ук Рамазан аена әзерләнеп, уразаның нәрсә икәнен белеп, тәнебезне тулысынча ураза тоттырга әзерләп бетереп, җиткереп,
уразага кирсен өчен сүннәт булып тора Шабан айында күбәйтеп ураза тоту. Менә хадисләргә карасак, Гайша радиллаһу анһадан хадисләр килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи Шабан айында бик күп ураза тота торган булды ди. Һәм галимнәр әйтте, менә шулай ук шушы җитди Рамазан айына шушы сүннәт уразасын тотып, без инде Рамазанга әзер булсын өчен. Чөнки бит ураза дигәндә кеше ашау эчүдән генә тыюлуны күз алдында тота. Ураза ас-сиям. Ураза. Аның мәгънәсе имсак, тыелу. Әмма тыелу төп шарты булса инде кояш иртәнге намаздан алып кояш батканчы хәтлек ашау эчүдән тыелу аның төп шарты булса, әмма ул калган гынахлардан да тыелу дигән сүз. Без уразада тыйырга тиешбез бөтен тән агъзасын, ураза тоттырырга тиешбез, нәрсәләрдән тыйырга? Иң авыры инде тел, гайбәт, бухтан, кеше рәнҗетү, талашу, сүгенү, күз уразасы бар. Шулай бит инде ярамаган нәрсәләргә, чит хатыннарга, чит ирләргә кулак уразасы бар, шулай бит инде. Шулай начар сүзләр ишетү. Ягъни без шушы Шабанда уже әзерли башлыйбыз. Бүген уразага кирдек. Все әзерли башлыйбыз. Әле бит беренче көн ураза, тегесе килә, син тегене күрдеңме әле? Шулай ниткән икән. Ие кушылып китә. Ай туктаннары нитәсен искә тукта уразада иш. Все туктыйга әле, мен уразада бит уразамны бузам. Асыяма җүннә диде бит әле. Ягъни шип тегене татарча хисаблайны? Калкан. Ягъни калкан. Сиңа гынах белән һөҗүм итәләр, кемнер гайбәтен сөйләр, кемнер сиңа калкан, саклый тегелек бит инде калкан. Уклардан, кылычлардан сиңа сукканда, һөҗүм иткәндә каплый торган булганнар. Уразада шундый калкан гынах белән килгәндә сиңа, син белән талашасы килә, син белән сүз көрәштерәсе килә, сиңа кемнеңдер гайбәтен сөйлисе килә, сине ураза калкан кебек сакларга тиеш. Инни сай, мин уразада әйдә калдырыйк әле. Уразамның әҗерен киметәсем килми. Әйе, бу уразаны аннулировать итми, әмма дәрәҗәсен, әҗерен киметә. Чөнки беләбез бит, изгелек Пәйгамбер саллаллаһу алейһи Аллаһта бер изгелекне 10-нан алып 700 мәртәбәгә арттырам диде. Шулай бит. Уразага әҗерне дә хисапсыз бирәм диде. Үзем бирәм диде. Әйтмәде хәтта теге дәрәҗәсендә. Һәм шуңа күрә уразаның бит әле бар әҗерләрен арттыру. Гынахлардан тыелабыз икән, моның инде дәрәҗәсе өстенрәк гынах кылып ураза тоткан кеше гына. Уразаның любой гыйбадат, уразамы, хаҗмы, гымрәме, шул ук намазмы, тагын дәрәҗәсен үстереп була ничек? Берсе гынахлардан тыелу булса, дәрәҗә үсә, Аллаһны күбрәк зикр итү булса, мәсәлән, ураза тота. Уныбыз ураза тота, уныбызның 10 төрле әҗер була ала. Берсе һәр вакытта да Кур'ан укый. Берсе һәр вакытта да зикр әйтеп йөри. Субханаллах, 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 ла илаха илляллах, субханаллахил азим ва бихамдихи, алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллах. Кайберсе нитә? Гыйлем ала, файдалы китаплар укый, тәфсир укый, анда хадисләр укый. Кайберсе инде тырыша күбрәк садакалар бирергә, ниндир изгелекләр кылырга. Кайберсе бер нәрсә эшләп, ураза тота, гадәти тормышта яши, зикр дә әйтмәй, Кур'ан да укымый, шул гадәти эшләр белән йөри. Мәчеткә дә килмәскә мөмкин. Менә бу ураза тотканда Аллаһны күбрәк зикр иткән сайын, күбрәк Кур'ан укыган сайын, зикр тәсбих әйткән сайын, күбрәк садака биргән сайын, күбрәк гыйлем алган сайын, бу кешенең шушы ураза вакытында шушы гамәлне эшли икән, моның уразасы күпкә әҗерлерәк, дәрәҗәлерәк, саваплырак, теге бер нәрсә эшләмәгән кешегә караганда. Гыйбадәтнең дәрәҗәсен, савабын арттыра, шушы гыйбадәт эшендә Аллаһны зикр итү, Аллаһ турында өйрәнү күбрәк булган сайын. Шуңа күрә менә 10 кеше ураза тотабыз ди монда ди, мәсәлән, ниме? Монда ундан күбрәк инде, алхамдулилlah, тагында күбрәк булсын. Уныбызның 10 төрле дәрәҗә булырга мөмкин. Шушы ураза тотуда, бер төрле түгел. Кемдер гади генә ураза тота,
кемдер инде Коръан укый, не укый, но кеше тикшерә, сүгенеп җибәрә. Шулай бит инде. Тегене күрдемме, шулай әйткән иде дип. Ах, мен сөйләмәгән иде. Вон. Тегенең белән чуалып йөри күрдемме әле. Шулай бит. Теге кеше Коръанда укый, гөнаһтан да тыела, тегенең üstünрәк уразасы. Шуңа күрә менә бу уразаны камилләштереп дәрәҗәлесен арттырасыбыз килсә, безгә нишәрә кирәк икән? Менә шушы гөнаһлардан тыелу һәм шушы ураза вакытында изгелекләрне арттыру. Безнең инде ул Аллаһ каршында üstünрәк, дәрәҗәлерәк була. Менә шуңа да Шәгъбан айы күпкә ул безнең бүтән айларга караганда ниндирәк, üstünрәк нәрсә белән? Ураза тоту белән. Рамазан айына әзерлек белән. Шуңа күрә менә безгә инде әзерләнә башларга кирәк. Тузан кунган киштәләрдән Коръәннәрне чыгарып, тузанын сөртеп инде тәҗвид кагыйдәләрен искә төшереп, шулай мугаллим сәниләрне харап уже укый башларга җайлап кына калияга керергә, иртәнге кичке зикрләрне әйтмибез икән, иртәнге кичке зикрләрне әйтә башларга, шулай бит искә төшерергә. Ул инде безнең ел дәврендә булырга тиеш инде. Әмма инде нишләргә кирәк? Менә бигрәк тә инде әзерләнергә, күбрәк ураза тотып, чөнки Пәйгамбәр шушы Шәгъбан айында бик күп ураза тоткан. Тулысынча Рамазан айында ди, Шәгъбан айыннан да күбрәк ураза тоткан айны күрмәдем ди. Һәм әле икенче риваяттә дә килә. Пәйгамбәр саллаллаһу Усама ибн Зейд сорагач, ни өчен соң шушы айда шулай күп ураза тотасың дигәч, ләм арака тасума мин аш-шухур шахран кама тасума фи Шәгъбан. Мин Шәгъбан айында ураза тоткан кебек бүтән айларны күрмәдем ди. Ни өчен соң шулай күп ураза тотасың ди? Фақал саллаллаху алейхи ва саллям, "Зака шахрун ягфалу ан-нас анху байна Раҗаб ва Рамадан." Чөнки бу айда кеше ди гафиллектә үткәрә ди шушы айны ди. Раҗаб белән Рамазан арасында булган шушы Шәгъбан айында. Гафиллектә инде теге. Гыйбадәт та кылмый ди инде, оныта ди. Әмма ди ва хуа шахрун тарфау фиһи аъмал иля Аллаһ раббил аламин. Әмма шушы айда ди гамәлләр Аллаһка күтәрелә ди. Ягъни бу айда Аллаһ Тәгаләгә гамәлләребез күрсәтелә. Һәм нәрсә дип фәхәббу ан тарфа амали ва насайм. Һәм мин дитилем ди, менә шушы гамәлләрем Аллаһка күрсәтелү, Аллаһка күтәрелүен ди нәрсә ди? Мин ураза тоткан вакытта ди. Ягъни гыйбадәттә булган. Чөнки үтисең ураза иртәдән алып кояш байыганча хәтлек син гыйбадәттә йөрисең. Уйлап кына кара, син һәр бер секундың, минутың гыйбадәттә. Хәтта йоклыйсың икән гыйбадәттә, чөнки син ураза тотасың. Шулай бит. Әле аңа өстәп Коръан укысаң, зикр әйтсәң, мәчеткә килсәң, берәр гыйлем алсаң, тагын да дәрәҗәсе үсә. Шуңа да менә шушы хадистә күрсәтелгәнчә гафиллектән чыгыр өчен, шушы төркемнән булмасын өчен тырышыйк. Хотя бы менә бердә тотмады икән дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә, понедельник, четверг дигәндә ураза. Менә шушы Шәгъбан айында тотыйк. Менә безнең хәзер инде 13, 14, 15 җитә Шәгъбан айының, бүген 9 бугай ялгышмасам. Менә безнең берничә көннән 13, 14, 15 теге тулы ай вакыты җитә сөннәт буенча 3 көн ураза тоту. Әгәр дә бердә тотмадык икән, тырышык шушы ким дигәндә шушы көннәрдә ураза тотырга уже ияләштерә башлый. Чөнки кисәк кенә без Рамазан айына кирип китәбез икән, безгә әзрәк кенә кыен булачак. Телдә тик тормый шулай бит инде, ашказын да әзерләмәгән. Без инде монда шу Шәгъбан айында атнага 2-3 тапкыр ураза тотып инде күнектирсәк, шыныктырсак, безгә нәрсә җиңелрәк була инде Рамазан айына кирип китергә. Шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә менә тәүфик, хидаят бирсен, шушы айның кадерен белергә. Һәм инде менә күпме калганын бер Аллаһ кына белә. Шуңа күрә әзерләнсәк иде, менә бу айлар дигәндә ул бер менә болында дигәндә кырда, бер орлык утырткан кебек, менә һәрбер вакытның эш вакыты була бит инде. Шулай чәчү вакыты була инде. Шушы
җиләк җимешләрне җыеп урып ала торган вакытлар була. Менә безнең хәзер чәчү вакыты җитә. Менә бездә бит әгәр дә яз көнендә бакчада басу кырларда эшләмәсәк, без инде икмәксез калабыз, шулай бит. Безгә көз көнендә кыш чыгарга ризык булмаячак. Һәм безгә яз көнендә нишләргә кирәк инде? Тырышырга, эшләргә. Әгәр дә безнең инде аш каласыбыз килмәсә, натураль инде табигый шундый тәмле ризыклар булуын теләсәк. Һәм менә монда да без бу дөньяда шушы Рамазан айы шундый орлык чәчә торган вакыт. Күбрәк шушы орлыкларны чәчсәк, безгә кыямәт көндә, менә көз көнендә тәмле ризыкларны шатланышып җыеп алган кебек, кыямәт көндә шатланышып шушы әҗерләрне күрәчәкбез. Әгәр дә инде безнең ул басуларыбызда шуп алабута үсә икән, аның берни файдасы булмый, шулай бит? Аның җимеше булмаячак. Һәм шулай менә бу дөньяда да әгәр дә без басу кырларыбызга инде изгелек, игелекле, файдалы гамәлләр кылып калмыйбыз икән, без инде кыямәт көнендә дә бер нәрсәсез калырга мөмкинбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу сөйләгәннәрне аңлап, күңелләргә кереп, аның белән инде яшәргә насыйп әйләсен, һәм инде Аллаһ Тәгалә Әш-Шафи, и Раббым, син шифа бирүче, әгәр дә берәр авырудан, чирдән интегүчеләр булса, и Раббым бер Алла, шушы кардәшләребезне даваласаң иде, шифаларыңны җибәрсәң иде, сәбәпләрен безгә файдалы күрсәтсәң иде, и Раббым бер Алла, менә син иминлек бирүче, көннәребезгә, илләребезгә иминлекне иңдерсәң иде, син Әр-Разак, син ризыкландыручы, безнең ризыкларыбызны тагын да арттырсаң иде, булган ризыкларга бәрәкәтен иңдерсәң иде, һәм безне ачлык афәтеннән сакласаң иде. И Раббым, менә монда һәр барчабызга да инде юлда йөрүчеләребезгә безне юл фаҗигаләреннән, юл һәлакәтләреннән сакласаң иде, җирләребезне дә, җир тетрәүләрдән дә, су хәвефләреннән дә, ут хәвефләреннән дә, караклардан да, башка төрле зыян салучы кешеләрдән дә үзең генә сакласаң иде, һәр вакыт син Әл-Хафиз, син саклаучы, син яклаучы, без сиңа инанабыз, синнән генә саклау, яклау сорыйбыз, һәр вакытта да безне юлларда саклап йөртсәң иде, һәм иң мөһиме инде күңелләребездә иманнарны ныгытып, синең белән генә бәйләп, синнән генә сорап, сиңа генә тәвәккәл кылып, синнән генә өмет итеп яшәргә hidaят тәүфигын бирсәң. Субханаkallah бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول